Мин ватанымны, әти-әниемне, туачак балаларымны, нәселемне, туган җиремне сакларга ант итәм. Туган яктан туган җирләрдән солдат егет көтә бер хәбәр. Сөйгән кызы язган шушы хат, бик кадерле икән шул кадәр. Көннәр тыныч үтсен, намус белән хезмәт итсин, дусларыңа бездән сәламәт. Сагынам сине, солдат егет, бер көн миңа бер ел кебек, исән йөреп өйгә мине кайт. Сәлам безнең яраткан, кадерле яклаучы, саклаучыларыбыз, асыл батыр егетләребез, әтиләребез, дәвәтиләребез, абыйларыбыз, өнеләребез, безнең тынычлыкны, илебез тынычлыгын саклау өчен сез барын да эшлисез. Ә без, кызлар-йолдызлар, сездә менә шундый кыю, батыр йөрәкле булганыгыз өчен бик тә яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Ә бүген яшьләр тукталышы илебезнең төрле почмакларында хезмәт итүче һәм хезмәт итеп кайткан егетләргә котлаулар җибәрәчәк. Сезнең кайчанда булса солдат хаты алганыгыз бармы? Шәхсән минем юк. Хәер, хәзер инде заманалар узды бит инде. Видео, скайп аша аралашып була дип әйтерсез сез. Ләкин барыбер солдат хатының исе, аның ничектер үзенчәлеге буладыр. Менә безгә дә шундый матур хат килеп иреште, безнең Шаян телеканалында эшләп киткән Ислам Кәлимуллиннан. Сәлам барчагызга да. Минем белән барысы да яхшы, барыгызны да яратам. Ашату бик әйбәт. Менә шушы матур фотома лайк та куйсагыз була дип җибәргән үзенең матур фотында. Хәтфәгә түренде киң иген кырлары, иркәли күңеленә тургайлар җырлары, яшидер ул кырлар гөлсезне сагынып, көтәдер яз саен яшел шәл ябынып. Тургайлар, сез ялгыш китмәгез, туган як кырларын калдырып китмәгез. Ислам безнең өчен күңелебездән ватанны саклаучылар көне белән котлыйбыз. Исән сау, күңелле итеп, матур итеп хезмәт итеп кайтырга язсын сиңа. Ә мин исә безнең Instagram директына килеп ирешкән матур котлауларны укып китәрмен. Балтач районы Нурма авылында яшәүче яраткан әтием Әнәс. Мин сине чын күңелемнән ватанны саклаучылар көне белән котлыйм. Сиңа нык сәламәтлек, күтәренке кәеф, эшендә уңышлар, әниебез белән балаларыңның, оныкларыңның куанычларына шатланып, озын-озак яшәргә язсын сиңа. Мин сине бик яратам һәм хөрмәт итәм диелә әлеге матур котлауда. Әлеге матур теләкләрне безгә Гөлия Кәлимуллина җибәрде. Яраткан тормыш иптәшем Динар, сиңа минем кадерлем, алга таба да шундый көчле һәм ышанычлы булып калуыңны телим. Ныклы, куәтле, сәламәт бул. Ә бәхетең синең бар инде. Улың һәм яраткан тормыш иптәшең. Бу матур теләкне безгә Казаннан Диана Хафизова җибәрде. Без дә әлеге матур теләкләргә кушылабыз. Сәлам дуслар, без бүген Кукмара аграр клиентеннән сезнең өчен репортаж әзерләдек. Ә нәрсә турында сөйләгәнебезне соңыннан белерсез. Киттек. Кукмара клиентендә уникаль кар десанты эзләнү төркеме эшләп килә. 95 елдан башлап монда укучылар кеше белән 275 Кызыл армия сугышчысының гәүдә сөякләре җыелып алынган. Лицей статусы вакытында безнең 1991 елда шушы безнең хәзерге колледж базасында кар десанты
izleniyor oturdu işte. 1991 yılının 24 aprelinde 16 yigit, 2 kız bilen Novgorod ülkesi Мясной Barovlu yana ekspedisiya gitti. Şol yıldan başlap Гамар Хашимович bilen 18 yıla kadar birge işledik. Ol başlap jiberdi. Biz devam ettik dep etsek de bular. Çünkü men bizim 2000 yıldan başlap bu işni yetaklim. Hazır bizning rayonda endi 2 türküm işli, birisi Xatir türkümi, Ilyas orta maktabiniki, birisi bizning Külliyatda koordinatı atradi. Biz endi birge ishlaymiz, birge turamiz. Bir atrad bo'lib, yilma bir atrad bo'lib ishni boshqaramiz. Radis silab ketali sen bu izlanma atradini nechik kelib bilakding? Eng birinchi bo'lib, men o'zimdan Obiydan bu izlanma turida atrad turida bildim. Ul тоже shu izlanma atradına barib qaytdi. Menga söyledi, nechiganda qiziq, интересно. Анда барга керек дип, мен кызыксынып, монда укырга кирдим. Birinchi kursda yurdim. Ринат абыйга бардым. Ул безне организовать итә инде шул барырга. Шуна мен айттым, ул вакытта әле урыннарда әз генә калган иде. Мен переживать итеп бирдем әле әзрәк, урын калырмы миңа, барыммы, юкмы дип. Шуннан соң ярар барысың дигәннән соң без хайранганы әзерләндек анда барырга. Палаткалар корырга, ничек итеп сумканы дөрестеп тутырырга, әйбәтләп төрергә өйрәндек, палаткаларны, спальный мешокларны, сумкада урын күбрәк калсынга дип инде. Минем үземә дә чын истабар кораллары белән эшләп карау бәхете елмайды. Фирзар безгә сөйләп китәле шушы җайланма турында. Бу җайланманың исеме Тимер эзләгеч. Шул тимер эзләгеч белән без урманда һәрбер сантиметрын җирнән шулай иттереп йөреп чыгабыз. Тимерләргә очраса ул шундый тавыш бирә. Көрәк белән экранга казый башлыйбыз. Сөякләр чыкса, щеткалар белән археологлар шикелле экранга шул сөякләрне чистартып алабыз. Biz сөяк тапканнан соң шул урынга бу навигаторны куябыз дагы, һәм ул навигаторда күрсәтелгән координатларны махсус дәфтәргә язып алабыз. Аннары экспедициядан кайткач, безнең командир протокол төзи, һәм шул протоколга координатларны яза, һәм нинди сөяк, нинди состояниедә булган билгеләй. Менә бу тамгаларны санамады. Бу тамга крестик ул була безнең сөяк әйбәт, шеремәгән, нитмәгән. Зигзаглысы була, ул уже безнең әз генә шерек или целый сөяк булмый инде. Ул кеше сөягын табырга бик авыр, тапсаң дагы җыйнаулавы авыр. 3-4 кеше булсак, берничә көн, бер ярым көн тирәсе кирәк була. Без салатны тапканнан соң кырыйдагы аны ташлар күп инде. Шул ташларны җыеп алып, матур итеп җирен тигезләп шул кешенең, шуны тапкан кешенең инде түгәрәкләп тезәбез һәм уртасына инде аның балан, шомырт, агач утыртабыз. Бу кирәк берәр икенче группалар килгәч эзләнеп бирмәсеннәр инде. Монда кеше барын тапканын белсеннәр өчен. Һәм да инде туганнары килеп караса, җайлы була инде табырга аларга. Экспедициялар вакытында чыккан һәр табылдык Киллият базасындагы музейда урын алган. Егетләр чыннан да эшләрен яратып башкара. Мондый истабарлар булган чакта ватаныбызны саклаучылар бар икәнен дә инандым. Егетләр, истә тотыгыз. Ватан алдында изге бурычын үтәгән егетләргә кызларның карашы башкача. Кызлар өчен хәрби хезмәттә булып кайткан дигән пункт ахыргы урында түгел. Армия егетне егет итә. Дуслар, таныш булыгыз. Минем янәшәмдә әле 2 ай элек кенә армия сафарында хезмәт итеп кайткан Айтылган. Сәлам Айтылган, ничек кәйфләр? Сәлам, әйбәт, Аллаһка шөкер. Инде әкренләп кенә шушы граждан тормышына ияләшеп беттеңме?
Беттем, деген ашы беттем инде. Айтылган, билүүбезчә, син безнең бик еракта хезмәт иттең, Хабаровск якларында. Менә шушы якларда хезмәт итәчәгеңне белгәчтен, иң беренче хис кичерешләрең синең. Әллә ни аптырап калмадым мин. Потому что элегелектән үк әтиәнем әйтеп килә торган иде инде. Армияга барып хезмәт итсәм, бер еракларга җибәрсәләр ярар иде мине дип, бөтен теләгем шул иде. Чөнки менә минем дус малайларым хезмәт итеп кайта, алар әйтә торганнар иде. Менә бу тирәдә генә хезмәт иткәндә, присяга вакытында әтиәне килә бит инде. Менә шул әтиәне килгәндә бик күңелле, менә алар кайтып киткәндә бик авыр дип әйтә торганнар иде. Теге күңелгә авыр була, ине сагынасың, илгә кайтасы килә дип әйтә торганнар иде. Шуңа күрә минем бик еракта суритәсем килде. У әйткән сүзләрем амин дигән вакытка туры килде. Шуңа күрә бик уйлап сөйләшергә кирәк. Шул Хабаровск гына түгел, аннан да еракта суреттем, Уссурийск шәһәрендә. Аллага шөкер, зарланмыйм, нормаль хезмәт итеп кайттым. Озак ияләштеңме? Бик озак дип әйтмәс идем, бер ай чамасы где-то. Чөнки мин үзем Дебиас мәктәбендә укганда кадет сыйныфында укыдым. Кадет миңа бик күп әйбергә өйрәтте. Шунда ук рәхмәтен әйтәсем килә Зиганшин Рабил улына. Ул күп әйбергә өйрәтте безгә, шул автомат җыюны, противогаз кию, УЗК кию, строевой шаклар белән йөрүне. Мин аның барысын да уже белә идем инде. Гадәттә армия тормышы ул инде, әлбәттә, инде солдат хатлары язу белән истә кала. Менә син дә шундый хатлар яздыңмы? 3 ай хезмәт иткәннән соң язган идем, 5 ай хезмәт иткәннән соң җибәрдем мин аны. Ничек алай? Онытылды ул. Мин аны шунда казармага куйган идем, шунда ятты инде узак итеп. Әтиәнегә 6 айдан соң килеп җитте ул. Армия тормышы инде әлбәттә күңелле мизгелләр белән истә кала. Синең дә андый вакыйгалар күп булгандыр, ни акылсам. Булды. Армия бәрер сагындыра ул. Менә шул ук дусларыңны сагынасың, син бит инде алар белән көн сайын күрәсең. Эштә бит инде, например, берәрсе белән күрешәсең, кичмә уже күрешмисең иде генә. Армиядә ул көн сайын бергә дуслар белән. Шуңа күрә сагынып, тем более без Татарстаннан 3 малай киттек бергә. Рядом бер караватларда ятладык. Этнә малае, Апас малае, алар белән Аларга сәлам дип җибәрә аласың? Аларга сәлам. Рифат, Исмаил Намазов, аларга сәлам әйтәсем килә. Автомобильне рота электем, 4-нче кроватьта җатлыйм шконкада. Минем 3-нче шконкада күршедә генә Иркутский малае ята. Ул төнне саташа торган иде. Мин аңа әкренгә тәртип алам да, ул бирелеп ята да, шуның белән шул туктый торган иде. Көннәрдән бер көнне сәгать төнгә берләр булгандыр инде. Бу тотынды бит саташырга. Мәйтәм, хәтер кирәк моңа. Тәртип алдым мин моңа әкрен генә. Юк, берни үзгәреш юк инде, шул ук саташа. Тагын тәртип карыйм моңа, катырак кирәк мәйтәм. Юк, бер нәрсәдә үзгәреш булмый. Хәзер торып утырдым мин. Карыйм, бу плит белән капланган. Моның башы күренми дә. Хәзер мин моңа инде катырак тәрттем, мәйтәм, әкрен Тәртә максат фатрак кирәктер инде. Бу үзенчә нәрсәләр мыңгырданы да Батырханов завтра поговорим диде дә ул бырылды да ятты. Битен күрсәтмәде. Мин инде аптырап калдым, мәйтәм, завтра инде үзендә якладым. Армиядә бит йокы туймаса авыр, икенче көнгә тәгәрәп килә, шуңа күрә үзеңнең якын кадерле үзеңә. Икенче көнгә мәйтәм, сөйләшәбез, китәбез, катысы яшәсен килгән иде минем моңа. Бу инде туган нәрсә турында сөйләшәбез ди ул миңа. Мәйтәм, китә, шул хәлне аңа күрсәттем инде. Туган бер нәрсә хәтерләмим, исемдә түгел бу минем ди. Мәйтәм, ярат, әйдә, суза крединне бу теманы ди минем аңа. Шуннан туктале ди, мин бит үз кроватымда йокламадым кичә ди бу миңа. Хәзер мин инде аптырап калдым, мәйтәм, кем йоклады? Мин кичә нарядтайым, минем 3-нче кроватта йоклады старший лейтенант ди, бу миңа әйтә. Шун зам командир ротаның. Хәзер минем күз алдымда әллә сәр җигрәп китте инде, мәйтәм, Алла. Кемгә тәртип ятканмын мин төнне. Икенче көнгә паркта йөрим, мине чакыралар ротага. Сине старший лейтенант чакырады. Хәзер аякларым дирр килә инде минем. Чакып кирдем дә инде Гафутинда мине сорады, беренче сүзем Гафутин булды. Гафутин әйттеләр инде, әллә сине наказать мәдән, әзенә кичкенә генә наказание бирде инде. Ни өчен соң ул синең ул бит саташкан була түгелме соң инде? Ул саташкан, ул бит офицер, мин аңа төрттем.
ярамый бит инде тертергә, аларны уятырга ярамый, как бы. Мен итинде просто солдат кына. Бәрібір менә шундай армияда хезмәт итеп кайткан егетләр янында янәшә тору, ул бәрібір кызлар өчен горурлык хисен уята. Менә шуны әйтәсем килә һәм дусларым безнең айтуган ул кече сержант исемен алып кайтты. Дөрес бит? Һәм соңгы сорау дип әйтегән айтуган, армия сине нәрсәгә өйрәтте? Беренче чиратта. Армия мине туган ягымны сагынып кайтуны өйрәтте. Бик сагындым мин туган ягымны. Казаннан да матур шәһәр юк шикелле тоелды миңа. Мин инде армияга китер алдыннан Дәванигә барып, Дәванигә әйттем, әти ягыннан әтинең әнисе була инде минем Дәвани. Әйтәм, Дәвани әтигә хезмәт итте, әтинең өч абыйсы хезмәт итте, миннән генә цепочка өзелми, мин барам дип прям нык итеп әйттем мин аңа. Ул минем сүзләрне аңлады, мине поддержать итеп утырды. Шулай итеп мин хезмәт итеп кайттым. Иң сагынып кайтуым ризык булды. Ризыкны әнинең тәмле ризыгын, кадерен белеп сагынып кайттым инде менә. Хәтта күзгә яшьләр килә айтуган беләсеңме? Менә шулай егетләр. Әгәр дә туган ягыгызны, туган туфрагыгызны тагын да менә шул кадәр күңелегезгә кертәсегез килә икән, армияга барыгыз, армияга барудан уялмагыз. Шуны сездән үтерәбезме айтуган? Рәхмәт сиңа безгә килгәнең өчен. Без исә дуслар тапшырубызны дәвам итәбез. Былай булса, Ходай бирсә, югалмабыз каяда. Минем өчен үлеп тора рәхмәт яусын бабайга. Шаян җырлар башкаручы Раян сәхнәдә генә түгел, тормышта да максатчан шая егет. Таныш булыгыз, Илһам Лаевта кунакта Раян Садриев. Иҗат юлы инде минем, наверное, аны мөмкин булса 5 яшьтән үк башлангандыр инде. Без инде гаилә конкурслары узадыр. ДК Химиковларда шунда катнашып, мин шул сәхнәне яраттым инде. Ул вакытта мин әле белмәдем, мин җырчы булам микән, кем булам икән, 5 яшьтә каян белсен кеше кем икән буласың. Ә инде җыр хисе, сәхнә ярату миңа инде ул күптән генә түгел, 13нче елда мин җырлый башладым. Дөресемгә әйткәндә 13нче елда мин зур сәхнәгә чыктым. Ә инде элек-электән мин биюче идем. Мин инде студенческая весна конкурсларында катнашып, гран-прилар алдым. Клипларыңның да, җырларыңның да барысында эчтәлекләре бик кызыклы. Син менә сюжетларны, җырларга сүзләрне үзең язасыңмы? Күбесенең җырларның, музыканың авторы үзем, ә шигырьләрне инде Гөлфия апа Шакирова. Күбесен шунардан алдым. Чөнки ул якты яза, ачык яза. Бабайга дигән клипка килгәндә, инде ул миңа, минем дустым, апас егете Илдар Нигъманов, күп җырларның авторы. Миңа да бер җыр шулай бүләк иткән иде бабайга. Менә шундый кызыклы сюжетны үзебез уйлап таптык. Без инде мин хатын белән гел уйлыйм клипларны. Башта үзем уйлап чыгарам, аннары хатын төзәтеп җибәрә. Ә инде икенче клибым Кыймак дигән клибы. Инде без аны Түбәнсен дигән авылда ферманың үзендә төшердек. Галушлар киеп, менә шундый тере клип булып чыкты ул. Кыймаклары да пешерү, майга батып, костюмнарны алмаштырып, ул шундый. Конечно, 9дан алып кичке 12гә хәтлек төшергән идек. Но һич менә күңелдә ята торган хисләр калды ул клиптан мин. Синең клибыңда бик күп трюклар эшләнә. Син аларны үзең башкарасыңмы, я булмаса инде дублер чакырасыңмы? Миңа инде концертларда күп сораулар да язалар, сораулар да бирәләр. Сез үзегез ясыйсызмы сальто? Үзегез шундый трюклар үзегез ясыйсызмы дип. Мин аны инде үз эшемдә, сәхнәдә үзем күрсәтәм. Һәм инде тамашачым бик җылы итеп кабул итә шул әйберләрне. Ә инде сальтога килгәндә үзенә мин 5 яшьтән бирле әни мине спортивный гимнастика спорт түренә бирде. Мин инде анда 17 яшькә хәтлек шөгыльләндем. Һәм инде 17 яшьтә мин Россиянең спорт мастеры исеменә лаеклы булдым. Менә шулай итеп мин инде чемпион России. Хәзерге вакытта мин инде Мамадыш шәһәрендә балаларны тәрбиялим. Без Мамадыш шәһәрендә хәзер
спортивный гимнастика мәктәбен ачтык. Һәм инде миңа 5 яшьтән алып 7 яшькә хәтлек программабыз бар. Раян, син бит инде үзең дә хезмәт иттең. Шуңа күрә Ватанны саклаучылар көне белән беренче чиратта котлыйм сине. Әйт әле, менә хезмәт иткән елларыңны сагынып искә аласыңмы? Хезмәткә армияга тагы килгәндә, мин анда армияда иң олы званиягә солдатлар арасында лайыклы булдым. Старшина булып кайттым янда. Аннан старшина булып кайттым. Һәм миңа воин-спортсмен дигән беренче степень значок бирделәр. Ул мені тоже горурландыра. Үзеңнең сольникларың турында да сөйләп кит әле. Кайларда булырга өлгердегез инде сез һәм кайларга барырга исәп тотып торасыз? Гастрольгә килгәндә, әйе, без инде мин тырышам бөтен Татарстанны, хыялланам мин Татарстан буенча бөтен булган авылларга җиргә. Шулай ук инде зур шәһәрләрдә алабыз. Мин инде менә 2 ел элек Санкт-Петербургта булырга бәхет булды. Анда бик матур итеп концерт койдым. Инде менә быел 19 елда Челябинскига чыгарга Алла бирсә максат койдык. Ниһаять, орттан баручы алга күмәк хуҗалыгы күрсәткечләрен яхшыртты. Көтмәгәндә, хуҗалык район буенча иң беренче баскычка күтәрелде. Садырый пулдыргансың, яхшы эшләгәнсең. Премия язабыз. Ләтәне алабыз. Эфирда яшьләр тукталышы һәм бүген без матур котлау сүзләрен ияләренә ирештерәбез. Балык Бистәсе районы Таулар авылында яшәүче яраткан әткәйбез Хәбиб Рахманов Илһамны Ватанны саклаучылар көне белән чын күңелдән котлыйбыз. Гаиләң исеменнән кызың Исламия дигән әлеге хатта. Киләсе котлау сүзләре Ленар Валитовка багышланыр. Ватанны, илебезне саклаучылар көне белән сине тормыш иптәшем. Озын гомерле сау сәламәт бул. Рәхмәт сиңа минем күңелемдә ышаныч һәм тынычлык уятканың өчен. Көчле иңнәр күләгәсендә мин үземне һәр вакыт ныклы, терекле, бәхетле кеше итеп тоям дигән әлеге матур теләктән. Минем өчен иң кадерле булган ир затларым, яраткан әтием, Айрат абыем, Жизнием Булат, Иркәм Дамир. 23 февраль Ватанны саклаучылар көне. Батырлык, намус һәм кыюлык көне белән ихластан котлыйм сезне. Киләчәк тормышыгызда меңнәрчә бәхет, шатлыклар, эшегездә күптән күп уңышлар, гаилә бәхете телим. Сезне яратып, Миләүшә. Бүгенгә ярты сәгатьлек тукталышыбыз азагына якынлашты. Синең белән мин Айзилә идем. Сау бул, дустым.